Лайыш районының Бравое Матюшина бестесі. Инспекторлар келуге квадроциклны тоқтатты. Рөлде 13 яшлык малай. Техника йөртү танықлығы булмау турында сөз дә юк. Машина йөри торган урамнардан жилдіре. Инспекторлар питбайк белән идарә иткән тагын бер 15 яшлык малайны да туктата. Әтиенисенә карата бер кетмә төзиләр. Әнисе баланың мондый техникага утырып чыгып китүе турында сөйләүдән баш тартты. Әмма бистәдә мондый мисаллар бик күп икән. Ну, если мотобат, то нет, полиция-то можно. А если вот мотобат есть, то нельзя. Я катался в одну ночь, короче. Боровых с другом на пите. Вот. Урамда мототранспорт белән идарә иткән балаларны күреп халыкты аптырым. Төнлә каты тавышланып зур тизлектә йөрүдән бигрәк авария китереп чыгармагайлар иде диләр. Мондый техникада балалар йөрергә тиеш түгел. Йөрсәләр дә только урманнарда, только үз территорияларында, яки белмим, берәр проселочный урамнарда, но никаким образом алар монда чыгарга тиеш түгел. Куркыныч инде, балалар өчен дә, ишек инде шулай. Ну, әти, әни, қарамылар инде, бір нәрсе дә әйтмейләр. Менің ике балам бар. Мен аларға бұл техникада йөрергә рөхсәт итмәс идем. Бик қорқыныч. Мынысы Питрәш районының Киек ауылында төшерелгән видео. Аны халык интернетка куйган. Машина йөри торган юлдан зур тизлектә бер генә тәгәрмәчле питбайклар узыша. Рулдә балалар. Июль башында Лайыш районында квадроцикл белән идарә иткән 10 яшьлек малай юлга чыгып, машинага бәрелеп үлде. Пассажиры имгәне. Башкортстанда кичә генә питбайк белән идарә иткән 16 яшьлек малай тротуарга чыга һәм 3 кешене бәрдере. Берсе үлә, икесе авыр хәлдә. Югыйсә мондый транспортта бары тик махсус урыннарда хәрәкәтләнергә ярый. Инспекторлар әйтүенчә, кагыйда бозучыларның саны арт. Сезон башыннан шундый 400 техника штраф стоянкасына куйылган. При задержании таких малолетних водителей до 16 лет. 16 яшкә кадәрге яш үсмерләр өчен ата-аналары җавап бирә. Материалларны балих булмаганнар белән эшләү бүлегенә җибәрәләр. Ә 16 яшьтән зурракларга административ җаваплылык каралган. Штраф күләме 5000-нән 15000 сумга кадәр. Татарстанда иң күпләп сатыла торган мототранспорт ул менә шушындый эндуролар. Алар 200 мең сум тирәсе тора. Шул ук вакытта балалар өчен тәкъдим ителә торган питбайк, скутер, квадроцикларның бәясе 60 мең сумнан башлап 500 мең сумга кадәр. Алар зур тизлек җыя ала. Әмма шул ук вакытта әйтик, квадроцикларның тизлекне чикли торган җайланмалары бар. Мондый техниканы балаларына дип әтиәниләр еш ала ди сатучылар. Һәм килешү төзегән вакытта мототранспорт белән идарә итү кагыйдәләре хакында кат-кат кисәтәбез диләр. Елдан елға продажылар біздің орта, и түрлі күшелер ола. Балалар да, подростықлар да, зұр күшелер да, әтелер, әнелер, ну, көп күші, как бы, ярата бошлым мандай транспортларына. Күшеге техниканы выдавай еткенде, біздің бүтін менеджерлар, хары күшеге олната, что бұл техника машиналар юллар үшін түгіл. Квадроцикл белән 16 яшьтән техника йөртү таныклыгы алып кына хәрәкәт итәргә мөмкин. Анда да юлсыз урында гына. Питбайк һәм скутерларга да зур юлда йөрү тыела. Алар белән спорт буларак шөгыльләнү өчен махсус мәйданнар кирәк. Тик әлегә моны күпләр колагына элмим. Һәрхәлдә хәзер һәр экипаж көн саен ким дигәндә бер баланы туктата. Лайыш һәм Питрәш районнарыннан Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.